Һәркемгә ишетелерлек итеп тревога сигналы яңгырый, лагерда эвакуация игълан ителә. Ай сайын инспекторлар Зәйнең шәһәр яны лагерьларында янгын куркынычсызлыгы буенча тикшерү уздыра. Согласно ранее разработанному графику, отделением надзорной деятельности профилактической работы ежемесячно проводятся мероприятия по пожарной безопасности, в рамки в которых входят тренировочная эвакуация детей и персонала на случай пожара и чрезвычайной ситуации. Созвездие йолдызлык лагерында 110 бала ял итә. Смена башында ук һәркайсына янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре аңлатыла. Ял дәвамында да профилактик чаралар оештырыла, ди лагерь җитәкчелеге. В течение смены вообще профилактические беседы, то есть различные тематические свечки, когда проводятся, вожатые, они как бы тоже все вот эти темы прорабатывают. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте вәкилләре балаларга янгын куркынычсызлыгы турында сөйләделәр. Ут чыккан очракта үзеңне дөрес тоту кагыйдәләрен исләренә төшерделәр. Янгын сүндерү җайланмасы белән эшләргә өйрәтү өлеше малайлар, кызлар өчен аеруча истә калырлык булды. Берем раструб, направляем на очаг возгорания и нажимаем. Лагерда ял итүчеләрнең барысы да инспекторның гамәлләрен кызыксынып карый, өйрәнүләр биредә даими үткәрелә. Шуңа күрә балалар да мондый очракларда нәрсә эшләргә кирәклеген белә. Сначала я сразу же постараюсь покинуть комнату, позвать девочек со своей комнаты. Если получится, то и весь отряд собрать обязательно. И главное не паниковать. И всех настроить на хорошее настроение, чтобы никто не волновался и все было спокойно. Чара барышында кагыйдәләрне генә искә төшереп калмыйча, янгын сөндерү машинасы белән якыннан танышу мөмкинлеге дә булды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.